Самар өлкәсенең Камышлы районындагы Аккайын ансамбле татар дөньясында яхшы таныш. 50 елга якын тарихлары бар аларның. Халык ансамбле дигән исем йөртүләренә дә 30 ел. Һәр чыгышларын менә шулай югары дәрәҗәдә сәхнәгә чыгарганчы, алар башта кат-кат киңәшеп, аңлашып, җыр биюләрне, гореф-гадәтләрне өйрәнәләр. Без моны репетиция вакытында күреп, үзебез дә инандык. Менә шушылай. Истән кабаклабыздан, истән кабаклабыз бар бер. Ай илләргә китеп йөрмәде. Динар беренче уйныйсың Аккайынны. Аккайын ансамбленең исеме дә уйлап, киңәшеп сайланган. Инде ансамбльнең исеменә килгән вакытта әле аның исеме юк иде баштан. 86 елны Самараның 400 еллыгына барырга туры килгәч, менә ансамбльгә исем кирәкте. Нәрсә куярга? Уйлаштык та, мин инде ул вакытта Зыя Ярмәкинең иҗаты белән таныш идем. Кара әле дим, сезнең авылда бит шушындай матур Аккайын җыры барлыкка килгән, аны Зыя Ярмәки язган икән бит дим. Чөнки мин үзем читтән килгән кеше булгач, минем өчен дә бер гаҗәбрәк яңалык булды. Һәм шулай итеп, әйдәгез Аккайын дип куйык дип, менә беренче исемебезне Аккайын дип куйдык та, һәм менә шуннан бирле без инде Аккайынлылар. 1988 елны безнең ансамблебезгә халык ансамбле исеме бирелде, һәм без инде менә 31 ел лаеклы рәвештә бу исемне йөртәбез. Коллективның тагын бер матур үзенчәлеген әйтми мөмкин түгел. Бирегә гаиләләре белән парлашып йөриләр. Безнең коллективыбызның оешкан еллары ул башланган 1970 еллардан ук. Бу елларда ул бары тик кичкенә генә бию группасы гына булып, бары тик татар халык биюен генә башкарып биргәннәр. Инде 80 еллар башында без инде гаилә парлары буларак бу ансамбльгә бер төркем яшьләр килеп кушылдык. Наил Иркыя Галимуллиннар, Гөлчирә Сөләйман Вагизовлар, Дения Ренат Сагыровлар, Әсгать Сәрия Сагыровлар, Мөхтәр Әлфия Багаудиновлар. Коллектив белән инде 18 ел тынгысыз, үҗәт, ансамбльгә җаны тәне белән бирелгән кеше Наил Галимуллин җитәкчелек итә. Аның авызыннан чыккан һәр сүзне ярты авыздан ук аңлыйлар биредә. Шулай ук ул үзе дә хезмәттәшләренең һәр киңәшенә колак сала. Менә шулай бер-берсен хөрмәт итеп, күмәкләшеп хезмәт иткәнгә Аккайын халык ансамбленең иҗат шишмәсе саекмый да, уңышларга да ирешәләр. Менә инде шушы үзебезнең данлыклы, атаклы Аккайын татар халык фольклор ансамбленең җитәкчесе. Ансамблебезгә тагын бер елдан инде 50 ел булачак Алла бирсә, 50 еллык юбилейны үткәрәчәкбез. Зур уңышларга ирештек ансамблебез белән. Бөтен Россия күләмендә, өлкә күләмендә, район, авыл күләмнәрен әйтеп тә торасы юк инде. Бик күп мәртәбә дипломант, лауреатлар исемнәрен алдык. Бөтен Россия күләмендә вместе мы Россия, без бергә Россия дигән халык иҗат фестиваленә Чабаксарда финал өлешендә 2нче дәрәҗәдә лауреат исеменә лаек булдык. Аккайын кызлары һәм егетләре хәзер ансамбльнең ярты гасырлык тарихын билгеләп үтәргә әзерләнә. Максатлары 50 еллыкны бәйрәм итү генә түгел, үзләренең саллы иҗат юлын киләчәктә яшьләргә тапшырып калдыру турында уйлана алар.